Керек деп санаймын. Ник дегенде формаль жақтан да, іштелікли жағынан да ол договор Ресей белән Татарстан арасында подписать етілген, әз булса да эшли һәм Татарстанга ярдәм итә. Бусы беренчедән. Икенчедән, әле Россия Конституциясы һәм аның законнары арасында күп кенә буталчыклар бар. Менә бу буталчыкларны дөрешләргә, яңартырга һәм законнарны үзгәртергә менә бу договор тоже ярдәм итә. Политик яктан да, юридик яктан да. Өченчедән, экономик яктан да. Менә безнең Татарстаныбызның чит илләр белән нинди көчле экономик бәйләнеше. Менә Турция белән дә безнең 14-15% строй эшләре алып барыла иде һәм башка яклардан да. Бу өлкәдә дә бу договорның формаль яктан булмасын, эчтәлек яктан ярдәме тоже бар. Мин уйлыйм инде кемгәдер бу договор ошамый, Мәскәүдә дә, может Татарстанда да, ләкин Конституциябызда язылган ике дәүләт, Россия белән Татарстан, күп кенә мөһим вәкаләтләрен менә договор нигезендә ачыклый. Шуның өчен мин уйлыйм инде 17 елдан соң нинди генә күләмдә һәм эчтәлектә булмасын, бу договорның яңартылуы бик мөһим. Узган ел 15 елда 762 миллиард сум налог җыелган булса, шуның 23% гына Татарстаныбызда кала. Аннан соң 32 программа төзелгән бит. Шуның нигезендә аннары финанс министрлыгына барып, дәүләткә барып, Россия дәүләтенә безнең президентыбыз да, безнең премьер-министр да или министрлар акча сорап йөриләр. Булай булырга тиеш түгел бит. Әгәр дә Россия дәүләте мондый федератив корылышта төзелә икән, көчле регион, көчле Россия булырга тиеш. Шуның өчен мин уйлыйм инде 35, булмаса 30, әгәр дә 40 Татарстанда 60 Россиягә китә икән, бик дөрес булыр. Без аңлыйбыз, оборонага да акча күп китә. Вот, экономикага да акча күп китә, ләкин ул акча бит төбәкләрдә калырга тиеш. Садовый кольцогына эшләргә тиеш түгел. Шуның өчен бу мөгләмәдә федерациянең бәйләнеше төбәкләр белән тоже менә бу договорда булмасын, или конституция нигезендә, или межбюджетный закон белән үзгәртелеп, ачыклык кертергә кирәк. Ничек инде бала 11 ел татарча укый, вот рус теле әдәбияты, рус теленең грамматикасына русча, калганнары барса татарча, идегәне бирергә тиеш русча. Анда нинди понятийный аппарат, нинди чыгырышлар, уравнениелар һәм башкалары алар аңлатырга кирәк. Менә мин үзем 75 елны укырга кирдем, Казан дәүләт университетына, ул вакытта Ленин исемендә иде. Тарихны татарча бирдем, татарча изложение яздым, мин бит кирдем. Шуның өчен менә былтыр 138 бала аттестат ала алмады. Ә бит ата-аналары 11 ел ул балаларны ашатканнар, киендергәннәр, ниндидер мөнәсәбәтләр багылаганнар, профессия алып, укып бетереп кирәкле кеше булыр дип 138 бала аттестат. Бу ел почти 34 бала аттестатсыз. Илгәре югары уку йортларына керә иде 25-30%, калганы 75-60%, 65 бара иде профтех училищеларга, техникумнарга. Шуның өчен менә бу ягыны әйләнеп кайтып әйтәм, аны бетерергә, аны алып барырга кирәк. Шуны әйтәләр мин, безнең күп кенә инициативабыз Думага барада, Думаның координасына барып төшә. Менә узган созывта безнең 4 тәкъдимебез генә кабул ителде.